2. Вместо одного. При установке одного импланта второй в подарок. Сеть стоматологических клиник «Стомус». 555-0303. Спешите. Доставка от Татмак. Теперь угоститься вкусной пиццей и лапшой вок можно, не выходя из дома. Просто позвони 2-101-101. Ваш Татмак. В Центре красоты и здоровья Сафармед все лето акция «Худеем вместе». Улица Тулпар, дом 7, телефон 561-2088. Исәнмесез, достар, исәнмесез. Экраннарыбыз каршында отыручы тамашачылар. Мин Юмари шоу, өр-яңа тапшыру. Алкышлар. Бүген тапшырубызның ярым финалы. Безнең егетләр әзер. Сез әзерме? Генераль партнер Стомус теш хастаханәләре шелтәре. Бары тик алга китешле һәм сыйфатлы теш дәвалау системасы. Арзан бәяле, югары дәрәҗәдәге дәвалау хезмәте күрсәтүче шелтәр. Һәм инде аерым рәхмәтләребезне җиткерәбез. Казанның бердән-бер Татмак пиццериясына. Татмак пиццериясе телеңне йотырлык. Хәзер инде өйгә дә китереп бирәләр. Сафармед матурлык һәм сәламәтлек үзәге. Халык сынамышларына ышансаң, ике куянны бер юлы тотып булмый диләр. Ә менә Сафармед матурлык һәм сәламәтлек үзәгендә нәкъ менә матурлыкны да, сәламәтлекне дә тотырга була. Мунча ташы эстрада театрына зур рәхмәтләребезне белдерәбез шушы алкышлар белән. Шулай ук менә шушы искиткеч күркәм ресторанда, Казанский ипподром ресторанына зур рәхмәт. Татар радиосы диджее шоумен Булат Байрамов. Иң популяр җырчыларның берсе, ул да булса Фирдус Тимаев. Кәрим Тинчурин театры артисткасы, Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Валиева. Жюри рәисе, Татарстанның халык артисты Гамил Асхудулла. Шулай ук бездә кунакта Стомус теш хастаханәләре шелтәре вәкиле Энҗе Нармаева. Һәм шуның белән без башлыйбыз. Бүгенге тапшыруның ярым финал кагыйдәләре белән таныштырып үтәм. Бу сәхнәгә чыгачак безнең ярым финалга чыккан егетләр, алар инде һәрберсе үзләренә түгел, ә инде йолдызлар белән чыгыш ясаячаклар. Безнең татар эстрадасының йолдызлары бездә бүген кунакта. Һәм беренче чыгыш ясаучы егетебез, ул да булса Булат Хангурзин каршылыгы. Булат, тормышында бер нәрсә үзгәрдеме? Өйләндеңме? Бәлки кешеләр танылардыр урамда? Юк, бер нәрсә дә үзгәрмәде. Шулай кешеләр танылар урамда. Яки акча гына күбрәк салалар эшләпәгә, переходта, гитарада уйнаганда. Син эшкә кирдең дә? Әйе, переходта җырлыйм әйбәт. Яки шундый ук известный калдым, шундый ук известный бөтен шәһәр буенча минем фотографиялар бар. Дөресен әйткәндә, на пачка сигаретка только бар минем фотографиялар. Осторожно, Булат Хангурзин дип язылган. Но әби белән бөтен нәрсә әйбәт хәзер, чөнки телепроектта булмаганда әби әйткәндә, Булат, синең кызың татар кызы булырга тиеш, морҗа миңа кирәк түгел дип әйтте. Теге съемкаларда бер кыз белән таныштык, африканка. Джозеппе исеме, Джозеппе. Авылга киттек, Кукмарага кайтабыз. Әби, менә таныш, Джозеппе, әби. Менә әби дөрес әйттең бит, теге морҗа кеше түгел. Ул әби әйтә, ул бит морҗадан чыккан дип миңа әйтә. Мен әйтәм, әби, син бит үзең әйттең, главное морҗа булмасын дип. Миңа әби әйтә, улым, бөтен кызлар кем? Татар кеше түгел, бөтенесе морҗа дип әйтте. Бик зур рәхмәт инде сиңа, мөселман Джузеппе кызын Кукмарага алып кайткан өчен. Һәм инде Булат Хангурзин янына чыгачак йолдыз, син әзерме? Татарстанның атказанган артисты Алсу Әбелханова.
Семісіз. Бик шат сізні көрем. Алсу, нешік кайфләрігіз? Менің кайфларым бик әйбәт. Татар юморын яратасыз ма? Яратам. Сізге Булат ышый ма? Еще не поняла. Бик матур иттеріп татарша жауап бердіңіз. Сізге берем қазір импровизацион берем. Булат, сен тулай тұраққа кірге жинасың. Вахтер, Әмина апай, қырыс Әмина апай, сені кіртмей. Алсу, сіз Әмина апай. Мен шондай шат. Рахим етіңіз. Рахмет. Исәмсіз. Так, стоять. Қа кеттің? Общагаға мен мұнда яшаймын. Yok, bu bit хатын қызлар общежитиесі. Әйе, мен қыз. Олия. Так. Так. Хатын қызға шамаған. Так что кіртмейм. Ярый. Менің де қызым яши. Гүлшат. Юнусова. Журлада қарағыз. Оңа келдім. Так, Гүлшат. Ну, аның жимгаға хәтлі буш түгел. Ол занят. Нәрсе? Әйе. Әлі бітмей, кім... Гүлшат шынды Әлі түгел. бит Иван кетмәген. Ай, мұржа. Ярый. 100 сум берсем кіртесіз ме? Міскін. 100 сум меңа помада алырға да жетмей ол 100 сум. Әні кіртіңді. Нен демесең әне? Нен демесең әне болайым? Әлі мен... Ярый. Әмина дейсің ме? Әлі мен Әмина орнына да могу болырға, очень даже. Ярый, аңладым. Әби кіртігіз, пожалуйста. Yok. Әби? Опа. Так. Значит, сен қай ішкейсің? Переходта айттым бит в начале. Ну, выручкаң нешегірек анда? Жұмға күнне яқшы. Ну, міне, жұмға күнні келерсің алайса. Біз аны как раз бұшатырбыз. Әзір болып тұрыр. Ақшаңны алып келерсің. Күшті алғышлар, Алсу Әбілханова. Булат Ханмурзин. Ну, нешік сеңа, Әмин апа? Бик яқшы. Асыл бик зор рахмет сізге, тағы сізге алқышлар. Бик зор рахмет болышқаныңыз үшін. Татар эстрадасында юмор бар. Шулай беді. Булат Ханмурзин, рахмет. Біздің сәхнебіз бушады, һәм шушы сәхнеге шыға келесі егітіміз Ранил Ишмуратов. Ранил, сәлем. Сәмінсіз. Тозарып кеткенсің. Аллаға шүкір. Матурланғансың. Ансына да Аллаға шүкір дейірге керек. Рахмет, Ранил Ишмуратов. Ранил, сен білесің бүгінгі шығышның қағиделерін шулай бет. Өзің генә түгел, әйінді йылдыз білен, нинди йылдыз екен тұтынып тұр. Қазір білесің. Татарстанның халық артисті Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп, сәмізсіз. Неше хәлләрігіз, неше кәйфләрігіз? Яқшы көңілі. Бик шат сізні көрігем. Концертлар башланды ма? Yok әлі başlamadı. Çünkü Firdevs bitirmegen әлі. Firdevs'teki gül bitmiyor. Hem... Rahmet, bir güzel kul şavalığa Zeynep Fərxetdinova. Sizge anlatıp gitem qaqidəni. Көз алына кетіріңіз, сіз еш ғайлы, бик ерте үйленішкенне сізді һәм енді ортақ тіл таба алмайша сіз айырласыз. Зейнеп, сіз келін, сіз күйеу, сіз ир, сіз қатын. Әзір ме? Кеттік! Все хатын айрылышабыз болды. Тоқта әлі. Ұзақ тұрдық, үш ай тұрдық енді, все. Міне, ине де қалдырам, сеңа име, машинаны да қалдырам, ипотекасы да, кредиті да керек ме? Әйе, бір сөзсіз, ашарға бик тәмілі пішіресің, ол аш, борыш. Но мене де ашаттырға керек енді.
Сөзім жоқ енді менің. Жаным, үшей қойда білдіңсің әлі сен. Мальчишникті. Білесің ме қатын? Өзімді қатырламайм. Міне сені ап қайтып, иге, ишікке кірткенімні білем. Дальше не помню. Не ішлеттің сен мені? Так. Әлі сен шулай мені әлі? Қор әлі. Ишіктен не қадар кірмеске тырыштым. Сен кірттің бет мені шуннан түртіп, міне шушындай халге қалдырдың мені. Мен бет қора не қадар килограммнарымны юғалттым. Уф, Зüfer abi düştüm treni. Ай, ала жанықай. Қор әлі. Әйдәлі. Матур түріп яшигәлі. Кетмәлі. Мен бет әлі шулай ұқынашар түгіл. Уф, тағын туңға кредит төлейсі болайды. Нәрсеге? Yok meytem xатын, яңа ішке орнашырмын неме? Тағын тун аласы болайынды, аннары сипушка, білезік. Уф, қибатқа шығауыз, слушай. Ну, хатын мейтем, бір арай может тұрып қарарбыз, дальшысы не обещаю только. Бигрәк шыдамсыз болдың инде. Бірінші тапқыр айлы кешілерді сенің білен сөйлешкенде. Сен бит бик дә көп нәрселер миңа әбишәт еттің. Көкләргә көтәрәм дидең, кулларымда гына көтәреп йөртәм дидең. Ну, Шулай тиз сүндеме ни мәхәббәтең? ну как сказкада яшисің инде хатын. Ашарға пішірәсің, идәнін жуасың, тігісін ішлейсің, сыйырын сауасың, үгізін күтуге қуасың, как Золушка. Татарстанның халық артисті Зайнап Фәрхетдинова. Рамиль Ишмуратов. Миңа ошады. Бик зур рахмат Зайнап апа. Рамиль Ишмуратов фильмында. Ранил. Ничек сиңа ошадымы? Ничек Зайнап апа? Уста ойнадымы? Уста ойнады, мен білесің ме Газинур абай, ол шығып басқаш бүтінней қорқып қалдым. Шушы сәхнәдә шундый зур артистлар, артисткаларны күрермен, олар белән бергә шығыш ясарбыз дип уйламаганда идем. Һәм дөресен генә шаганда миңа бик ошады. Бигрәк тә аның ничкә матур кулларын тоту, Зөфәр абый төшенә үтерәм. Ранил Ишмуратов. Рәхмәт Ранил әлем. Бик зур рәхмәт. Һәм шығыш ясарға әзір болған егетебезне шақырабыз сәхнәбез түренә Рамиз Давыдов. Сәлам. Сәлемсіз. Рамиз, ничек хәлләрең, ничек кәйфләрең, нинди яңалыклар, нәрсә үзгәрде тормышында? Аллага шөкер, хәлләр әйбәт. Менә тормышта бик күп нәрсә чынлап та үзгәрде. Иң сөйнечлесе менә популярность килде миңа, чынлап. Менә кешеләр таный башлады, өйдә хәтта әти-әни дә таный башлады. Инде әти-әниләр таный башлагач, инде мине хәзер ничектер әзрәк аның плюслары да бар инде, холодильникка йозак элми башладылар. Шулай менә тагын кварплата түләми башладым, чынлап. Ник түләмисең? Моңа кадәр чөнки мине ниндидер үзбәк бүлмә снимать итеп тора дип уйлаганнар иде. Шулай менә инде минуслары да бар. Хәзер әти таный башлагач, аңардан тәмәке дә сорап булмый, салмый да, кызлар белән дә йөреп булмый. Менә бик күп кеше миңа сораулар бирә башладылар, теге сиңа популярность киләме дип ул менә. Популярность бармы ул, юкмы инде, нәрсә дип әйтим. Ул популярность булмаса да берничек тә комача аламый ул. Менә Газинурга комача аламый бит. Шулай, дуслар, менә нәрсә дип әйтәсем килә, популярность булса да иң мөһиме кеше белеп калу. Менә шулай. Молодец. Рамиз Давыдов. Рамиз, хәзер синең яныңа группа поддержка дип әйтәсем килә, бер генә кеше ул, ләкин ул шундый киң, зур һәм бик тә ярдәмчел. Татарстанның атказан артисты Вадим Захаров. Вадим, сәлам, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Аллаһка шөкер. Тәбрик итәбез Татарстанның атказан артистын алуыгыз белән. Рәхмәт. Сез лайыклы. Алуың белән түгел, бирделәр белән ди. Син үзең алмадыңмы яны? Рәхмәт. Вадим Захаров. Егетләр, сезгә бирем. Вадим, күз алдына китерегез. Авыл җире, авыл йорты. Йорт артында сарай, сарайда маллар. Сез шул сарайның хуҗасы, малларның хуҗасы. Син яшь үгез. Әле тугансың гына, 2 атналык, 3 атналык.
Сен үгізге исем қошасың. Сойлана, ұзақ иттіріп, туры кетірді иттіріп. Әзір ме? 1, 2, 3. Сарай. Жаңа туған сиыр да бұзаулаған екен. Қожа, әйде, міне, алдан сөйлешік, әйде, міне мен сізге өзім есімлеріне әйтіп барам. Міне, бәлки... Сен өгіз болып бұзау тудың мұсың, тона бұзау бұлсың. Башта қораға керек бітін, тона бұзау ма, өгіз ме? Қазір көрсетем, міне. Өгіз бұзау болса, сенға мешкі деп құшасы болыр енді. Yok, әйтейін мен, міне, менға бекте Салават есімі, Салават абай, Салават Фатхадинов деп құштағыз, міне, матыр болар еді ме? Әйтіп кетем не үшін, сүнге Салават абайның да бұтын Татарстан бойлап бұзаулары ерей. Кірәшін нәрде алай деп құшмаслар бізде, наверное. Міне, тоған Элвин Грей деп те құшсақ бола. Çünkü benimde her bir konsertten soң çalışkalar бар. Şolay. Сенға, наверное, Мишка деп есем құшарбыз. Мишка Михаил Вадимович білірсің. Сені башақлар беріп, мәйбәтләп өстірербіз, оннар сөйбіп, тұзлар ялатып. Ondan соң бірер ештен соң өгіздің шәкендерін білесің. Әйдәгіз, Мөнир Рахмаев деп білен сөйлешім бетінде. Міне, мен де оңлап өтірмедім, көп ішерге бола, өгіз білен сөйлешірлік етіп міне. Таман сөйлешем етем, әлі мен салғанмы, әлі сіз салғанмы. Мөнир Рахмаев деп есім құшабыз. Көзлеріңізден оңладым, ішлепе ярар, сөвілді. Ей, Мөнир кәйім, бірер ешке қәтлі осырап болса сені. Мөнирнің де аяқлары сәхнеде ергенде нәк мені шушылай етіп үйресі керіп. Асаф деп те қошсақ болабыз. Не шәктір мені ішлепелерге торта бүгін, ярар. Өстіруінде өстірбіз енді сені, шул суйғанда ғана жалқы болыр, конечно. Әйе, ансы дұрыс. Меннен білмем нәрсе келіп шығар енді. Супа ойна бор. Міне сізді ішмасам итте ит ол, ә? Сыйырны қойсы көршінің өгізі білен жүгірттік мұсың? Кінерсе бір екенлер жүгірттік. Бір томғасы да бар екен башында. Кішкенегіне үшпішмақ. Нәрсе білен ошатталар сізіне, менің де шылайтып ошысы келе. Шул Мөнирінің ішлепесі шекелі бір кішкенегіне үшпішмағың да бар екен. Татарстанның қалқазан артисті Вадим Захаров. Вадим, менде есім құшықсың енді. Мен кірәшін түгіл шипши тотар егіті мишкі деп құшмаға зен қарышын. Милеуше. Рахмет, Вадим Захаров еді бізде қонақта. Рамес, сен ауыл егіті ме? Ауыл егіті? Сеңа үгіз болу ұшады ма? Хайван болу деп едім. Үгіз болу ұшады, хайван болу yok. Шолай деп етем. Хайван болғаны yok, шолай бет. Шолай. Вадим Захаров, ничек сеңа? Хужа боларақ. Олаға шықыр әйбет. Вот, міне шушындай хужа. Қорықтың ма? Қорқыта. Бір сұқсасы қоты сұғал. Шолай шол, мен де ойлап тұрдым, сұғып жақма сайары енді деп. Бек зор рахмат сеңа оңғышылар. Рамиз Давыдов. Құрметті жюри ағзалары, сіз енді үш егітіні көрдіңіз, өзіңіздің фикірлеріні туплаған уақытта біз енді рекламаға бөлініп алдық. Реклама. 2 вместо одного. При установке одного импланта второй в подарок. Сеть стоматологических клиник «Стомус». 555-0303. Спешите. Доставка от Татмак. Теперь угоститься вкусной пиццей и лапшой вок можно, не выходя из дома. Просто позвони 2-101-101. Ваш Татмак. В Центре красоты и здоровья Сафармед все лето акция «Худеем вместе». Улица Тулпар, дом 7, телефон 561-2088. Әзірек yol етіп алдық. Devam етеміз. Сәхнебіз түріне Фидарис Темірбаев шақырыла. Сәлем, Фидарис Темірбаев. Фидарис, сөйлеп кетелі, нендей жаңалықлар бар? Нелер өзгерді? Яңалыкларга Зинур абый бик күп дип әйтәсем килә. Иң беренче шу шоуда катнаша башлагач, һәрбер кеше кебек мин тоже Зөфия Вәлиева белән фоткага төштем дә, интернет челтәремә контакт битен алып куйдым. Һәм авылдагы апалар миңа әйтә: "О, Фидарис, молодец, үзеңә тиң пар тапкансың, бәхетле булыгыз" ди. Бу минем өчен тоже көтелмәгән хәл булды. Икенче юлысы тоже радиода ишеттеләр, шулай машинада барганда
Татар радиосына кастинг бар екен, мен жібердім анкетаны шунда тутырып. Ақыры ол Россия почтасы белән киткән, что-то бір хәбәрдә юк. Тагын үземне бизнесмен шикеллерәк хис итеп алдым. Икенче историяда булды. Мин Гамила белән селфига төштем дә, элеп куйдым контакт итенә тоже. Мунча мишләре куябыз, мунча ташлар урнаштырабыз дип. Һәм миңа нишләптер гел Кукмара районыннан гына хәбәрләр килә башлады. Әйтерсең лә бу шоуны или Кукмаралар гына карый, или Кукмаралар бөтенләй карамый. Шулай берсендә алдым да заявканы, машинама тутырдым мунча ташлары. Киттем Кукмарага барып кирдем. Нишләптер ул бердә мунчага ашамаган, кафе килеп кирдем һәм минем шунда беренче тапкыр тамада булып эшләп алырга туры килде. Шундый хәлләр булды. Фидарис Тимербаев, кул чабып алык алаңа. Фидарис, ничек менә шушы банкет ничек уздысың Кукмарада? Яхшымы? Яхшы, сезнең караганыгыз бармы? Пусть говорят тапшырын, Малахов. Дип тора, мин дә шулайга барып чыктым. Менә хәзер инде тикшереп караячакбыз синең импровизацияң һәм синең яңга чыгачак. Татарстанның халык артисты, ул да булса Рөстәм Закиров. Сау исәмсез? Сау елмайып кына тора. Концертлар биткән вакыт каләме? Исәмсез, әйе, концертлар биткән вакыт. Рәхмәт, кайфләрегез яхшымы? Кайфлар әйбәт. Ничек сезгә тапшыру? Тапшыру бик матур бара. Мин бик канәгать әлегә чыгыш ясаучылардан. Хәзер без дә сездән канәгать булырбыз, сезне карап. Фидарис, күз алдына китер. Авыл басуы. Ашлык вакыты, син председатель. Рөстәм абый, сез алдынгы комбайнер. Сезне ни өчендер бер сүзсез увольнять итәргә җыйналар. Ни өчен икән белмим, шуңа күрә үзегез уйлагыз. Уңышлар сезгә. 1-2 киттек. Тәк Рөстәм, кил әле миңа, кил. Сиңа 1-2 сорау бар. Әйе. Сорауга түгел, минем сине бөтенләй эштән җибәрәсем килә, кирәк миңа мондай комбайнер. Ничек икән әйтеп китәм әлбәттә. Мин гаепле түгел бит инде иске комбайн бергәнгә миңа. Иске комбайн өчен аерым тукталырмын. Әлбәттә, беренчесе моның ни өчен син кеше хатыннары белән йоклап йөрисең? Бу әлбәттә Наташа белән йоклаган өчен бу көнләшү. Мин инде яңа комбайн булса кеше хатыннары белән йокларым. Бу иске комбайннан кеше хатыннары белән йоклармыйлар. Тукта. Мин сине главный инженер белән узган елны җибәрдем Ростовка яңа комбайн кубап кайтырга. Юк, нишләптер син инженер белән кайттың? Юк, инженерның инде ул сезнең акчагыз күчеп бетмәгәнгә мин гаепле түгел бит инде. Главный инженер белән яңа комбайннан кайтайык без. Мин бит акчаны сезгә җибәрмәдем. Күчердем заводка, нишләп комбайн кайттыгыз? Ярсыгына фәлән ярсыгына күчкән диделәр бит. Ну ярсы, хотя ярты комбайн шо кисәсе болгарка белән авылга кайтасы, нигә кайтмадыгыз? Әмма бит инде комбайн чыгына, сезнең анда нәрсәләр әйләндерәсез, нәрсәләр булгатасыз, ничек итеп яртысын калдырганмы, яртысын алып китергәнме дигән нәрсәләрне без белмибез инде. Безгә икмәк булсын да, мулымыш булсын, сугарга. Яра Рөстәм. Туктыйк. Синең бит теге һаман сайын увольнять итәргә син косякларың күп. Мин әгәр дә бүгеннән үк увольнять итәсе икән, башка эш колхозда көтеп торалар, китәм мин Мигриза. Яра барда эшлә. Син әйт, узган елны искә төшерикме? Узган елны шулай будай басуында син эшләп йөрисең. Дон комбайнында. Нишләптер син будай басуында эшләп йөргән җирдән көтүгә кирип киткәндә сарыкларны эләктереп, егетләр пәрәмәч ашарга килегез, егетләр пәрәмәч ашарга килегез дип кычкырып йөргәнең. Ансы бит инде сез үзегез әйттегез бит инде, төштә генә күргәнме дип, аннан соң сез белән дуслаштык бит. Әгәр дә узган ел шундый Рөстәм, шундый шыракта калган булсам, быел комбайнда мине эшләргә чакырмайыгыз бит, чакырмыйдырыгыз, фәлән беш. Ну, мин бушка эшләгән кешеләрне яратам әлбәттә, киле эшлә һәр вакыт. Менә узган ел тоже уборка бетте, бухгалтер белән килеп утырдык, шутлыйбыз. Нишләптер синнән бердә уңыш чыкмый, гел минуска эшлисең син. Гел минуска дисең инде алайса. Әйе, гел минуска. Нишләптер гел. Менә карап торам мин, авыл башында басанда бинокльдән карап торам. Син ярты бункерны бушатасың, яртысын икенче машинага бушатасың да башка колхозга җибәрәсең. Нишләп син мин җибәргәнеңә каршы түгел. Син хотя бы акчасын уртага бүлеш. Моннан соң төзәлербез, фәлән, мин үземне гаепле аңладым. Сине барбер увольнять итмичә булмый. Беренчедән синең комбайныңны искергән, металлга җибәргә кирәк. Миңа яңа машина кирәк. Әйе. Син
әзрәк утырып тор, үйіңде. Может, яңа комбайн кайткач, сине эшкә аларбыз. Шын көңілден мен сіздің Рахмет сізге. Рахмет сізге, бала-бала. Татарстанның халық артисті Рүстем Закиров. Бик зур рахмет, бик яхшы ойнадыңыз. Келесі очрашуларда сізді күтіп қалабыз әлі біздің тағын яңа қатнашушылар керек болашақ. Рүстем Закиров. Бидарис. Нишек сиңа председатель болуы, нишек сиңа менә көзән кидер, нишек Рүстем Закировны эштән кууың? Бу миңа бик көтелмәгән шикелле булды. Чөнки мин авыл хуҗалыгы техникумын бетердем һәм миңа председатель булу ул ниндидер дәрәҗә баскычтан үткән кебек. Шуңа күрә ул минем өчен дәрәҗә булып саналды. Сине теләшәдә эшкә алачакбыз, яки Кукмарада. Бидарис Тимербаев. Рахмат, Бидарис. Рахмат. Сезнең алкышлар астында киләсе катнашучыбызны чакырабыз Азат Газизов. Азат, сәлам. Исәнмесез. Хәлләрегез ничек, сезнең хәлләрегез ничек? Хәлләр дип әйтер идем. Нәрсәләр бар, нәрсәләр дөньяда, тормышында үзгәрде синең? Менә бу проект мине бик яхшы үзгәртте, менә мине урамда таный башладылар. Менә миңа элек Эйсин дип әйтәләр иде. Һәм бу проекттан соң миңа Эйсин клоун дип әйтә башладылар. Әкренләп кенә өскә барабыз име. Икенчедән бу проект мине түземлеккә өйрәтте. Чөнки Чаллыдан Казанга кадәр 3 сәгать барасы, һәм дә инде машина иссе суны бик күп эчәсең. Әйе. Һәм дә инде беләсез, менә таный башладылар дип әйтеп киттем. Менә бер тапкыр машинада барам һәм мине гаишник туктатты. Шул ук вакытта мин Салават Фәтхетдиновның клибын искә төшердем, ничек ул үзенең дискын бирәдә аны җибәрәләр. Ә менә мин инде яшь, мин современ татар дигәндәй, мин ул гаишникка флешка бирдем, әйме? Гаишник миңа карый да, сорый, бу нәрсә ди? Мин әйтәм, мин юморист. Ул миңа карый да, һәм ул миңа әйтте, мин күрәм. Һәм ул миңа 500 сум штраф язды һәм флешканы үзендә калдырды. Менә шундый үзгәрешләр, дуслар. Азат Газизов. Азат, рәхмәт. Өскә үрләсең. Без инде ул гаишникны монда көтеп калабыз. Һәм сәхнә янына хәзер син янга чыгачак Йолдыз. Беләсең кем? Беләсең. Бик шибәр, мөләем, ягымлы, тавышлы. Популяр! Диля Нигматуллина! Диля Нигматуллина! Көчле алкышлар! Диля, исәнмесез? Ничек кәефләрегез, ничек хәлләрегез, ничек концертларыгыз, нәрсәдә, кайдасыз? Кем беләм? Мен бар нәрсәдә яхшы. Концертлар бара. Кәеф шәп. Тапшыру ошыймы? Супер. Все, рәхмәт, сиңа да телибез уңышлар. Хәзер сезгә аңлатып китәм бирем. Азат, син клипмейкер, автор, башкаручы, тегесе монсы. Диля, сез үзегезнең ролигездә, бәлки яшь җырчыдыр, ничек телисез, үзегез булмасагыз да. Нидер аннан сорыйсыз, нидер клип төшерергә, ә сез үзегезнеке сакалап торасыз, сезнең үзегезнең күрү. Әзерме? 1-2-3 киттек. Димәк, Дилә, исәнмесез. Мин монда иң текә клипмейкер, Казанның иң текә клипмейкеры мин дә инде булам. Димәк, мин сезнең хатыгызны кабул иттем, электрон. Һәм беләсезме, сезнең җырыгызның исеме бик тә текә, ул да инде Ширки мәхәббәт. Менә бик оригинал исем, мин клипны шунда ук күзгә килде, һәм менә карагыз, клипта нәрсә булачак. Димәк, 2 ат хәтле Ширки. 2 ат хәтле Ширки. Алар очалар, бер-берсе янына киләләр, алар кочаклаша башлыйлар, алар үбешә башлыйлар, һәм дә кан, романтика була. Тукта. Минем бит җырның исеме Ширки мәхәббәт түгел, шын мәхәббәт. Шын мәхәббәт телефонда Т9 бузгандыр инде, әйме? Ярар, проблем түгел, чөнки мин иң текә клипмейкер, әйме? Карагыз, димәк, 2 ат хәтле Ширкине алмаштырабыз 2 ат хәтле кешегә. Димәк, ир, димәк, хатын. Менә ир белән хатын бер-берсенә яна киләләр, әйме? Теге кочаклаша башлыйлар, теге үбешә башлыйлар, һәм дә кан, романтика. Тукта, нинди кан? Миңа кирәкми.
Мен сен көз алдыңа кетір. Мен бит романтик жыршы. Меңа керек романтик клип. Минем секретный юл бар, минем секретный ход бар име, ол бүтін татар клипларында да бар име. Демек, табиғат, демек, моторлық мында ике оқ қойын тұра име. Һәм менә ул ике оқ қойын тұра, алар бір-бірсе яна яқын килә башлар, һәм қойыннар теге құшақлаша, теге үбешә башлыйлар. Шунда қан. Юк. Анда қан түгел, анда теге қойын суы теге шәшри, қойын суы шәшри, анда романтика була. Меңа керек эмоциялар керек меңа, эмоциялар керек. Сен меңа әйтеп күрсәт әле менә. Син ничек клипны күрәсең? Эмоциональ клип керек меңа. Эмоция қонда иде минем. Демәк, қонны алып куябыз име. Менә ике қойын тора. Ике қойын янында бер яшь кенә егет һәм бер яшь кенә егет тора һәм алар Нинди қойын инде, нинди қойын. Biz bit инде замана белән атларга тиеш, әйме? Қойыннарны әйдә читтә калдырып торыйк. Икенчерәк миңа сюжет әйтеп кара әле. Ярар бер современ уңа килеш име, димәк, менә яшь кенә ир, яшь кенә хатын кыз име һәм аларның кулларында спиннер әйләндереп торалар име. Һәм ул спиннер қойыннан ясалган, һәм анда теге қойын суы теге име. Әйләндерәсең, қойын суы чыга. Мин клипмейкер, мин интеге клипмейкер ие. Ярар, миңа спиннер дигән ошады. Ярый, килештек. Шулайрак булсын сюжет. Мин креатив, әйләгез 50 мең һәм парука. Ярар, 15 мең һәм клип сезнеке. Сөйләштек. Диля Нигматуллина, китмей торыгыз. Диля, кул чабып алыгыз ары. Диля Нигматуллина, Диля. Ничек сезгә клипмейкер? Яңа, ул бүтәнчә күрә. Ничек сезгә Азат? Азат бик креатив, чынлап та. Мен инде бүген үземнең рольне уйнадым, чынлап та. Йолдыз буларак, кемдерендә комбайнер, кемдер вахтер. Шуңа күрә миңа рәхәтрәк булды дип әйтергә кирәк, әмма ләкин инде Азат молодец. Диля Нигматуллина, бик зур рәхмәт. Азат. Синең клиплар язганың бар име? Миллион клип яздым, бит интеге клипмейкер. Ике ширки килә, кушаклашалар. Азат Газизов, рәхмәт. Азат, синнән чыга. Уңышлар сиңа, бик зур рәхмәт. Узак сузмыйча сезнең алкышларыгыз астында чакырам. Ильяс Хасанов. Сәлам Ильяс, хәлләрең ничек синең? Яхшы, шәп хәлләр. Буеңда үсеп киткән. Әзмәз инде 1 сантиметр. Нинди яңалыклар бар тормышында? Мин өйләнгәнсең дә? Ансы бар инде. Молодец. Мин юморист проекты үткәч, минем гомерем үзгәрде. Мине хатын ташлады. Борчылмагыз, 10 көнгә генә ул бөгелмәгә үзенең әнисенә кайтты. Катнаштан сез шатларга мин тиеш дип, ул минем белән баланы калдырды. Аның плюслары бар. Чөнки мин балаңа яңа сүзләр әйттем. Ул хәзер әйтә: "Әти, пилмән пеште. Носкиның парларын таптым. Магазинда тәмәке сатмыйлар." Ильяс Хасанов, бик зур рәхмәт, Ильяс. Ильяс, синең янга хәзер Йолдыз чыга. Йолдыз чыга. Бик популяр җырчы, алып баручы шоумен Зөлфәт Зиннуров. Ильяс, каршы ал Зөлфәтне. Зөлфәт, сәлам. Сәлам, кил монда Зөлфәт. Бияктан әйдә аралашып алыйк. Ничек кәефләрең, ничек хәлләрең? Әйбәт, Аллага шөкер. Ничек сиңа тапшыру? Шәп. Әзерләндеңме? Юк. Уңышлар Зөлфәт Зиннуровка. Ильяс. Син өйләнгән кеше, сиңа җиңелрәк булыр. Сиңа җиңел булмый, чөнки син бабай ролен үтисең. Ул синнән кыз сорарга килә. Син бабай ролен үтисең. Бу сиңа репетиция, сиңа икенче тапкыр. Ярар, аңлашылды. Әзерме? Әзер. Егетләргә уңышлар телибез, киттек. Исәнмесез? Сәлам. Хәлләрегез ничек? Синең минем хәлләремдә ни эшең бар? Аңладым. Серьезный разговор була бу. Кем син? Мин Ильяс. Сезнең кызыгыз артыннан килдем. Кайсысы артыннан?
Матуррагын инде. Ямсызы керекме миңа? Менің қызымның бірер әйбірсі ұмытылып қалған мәлі университетті. Шуны алып келдің ме? Бірді әйді, давай, пока рахмет. Yok, siz тыңлағыз. Мен теге серьезный кіші, между прочим, профессиональный. Мен іш хатын бар еді енді, между прочим, опытный мен. Бұл башқаша бүтінлік. Қорқмағыз, балалар жоқ, алар әбилерді қалды. Сен әбейің білен таныштың мұсың әлі? Жоқ. Ник? Шақырмады. Нәрсе алып келдің әбейіңе? Хорошие воспоминания. Әбей тұрында. Шолай енді. Білесіз бе, мен теге бір крутой проектта қатнашам. Мен юморист дейм. Кім айтты ана сеңа крутой деп? Ну, алып бұрышы гүл шулай айты. Ол шулай дейі. Өзі тұрындара шулай dey бере ол? Шондай кіші енді ол, көп сөйлей. Сен туғаны төгілдір бет? Ұшағансың? Мен де шулай татарша сөйлешем мен әлі. Сарманнан төгіл ме? Мен, жоқ, Шалыдан. Шахар. КамАЗ. Іштен бар? Һәм инде азақта. Иң крутой инде, иң тәкәсе білесіз бе? Мен ішмейм. Ішмейм 1 ел инде. Бүгін юбилей әйді ішә бісәз мені. Süt? Şey bilen. Молодец. Матуритет түгәлләде. Зөлфә Зиннуров. Ауыр рөліне шигелитер башқардым. Сен шулай болырсың кебек. Білесің ме Ғайзнұр, мен бұл күннен өзімді әлде қорқып тұрам. Чөнки 2 қызым өсіп келе. Теге сен шулай деп әйткәч, шундуктагы өзімнің қызлар көз алдына келді. Һәм Ильясқа қарап тұрам. Һәм қызлар көз алдына келе. Һәм Ильясқа қарайым тағын. Йоқ, молодец егет. Рахмет. Зөлфә Зиннуров. Зөлфә, рахмет сиңа бик зур. Ильяс Хасанов. Ильяс, ничек сиңа роль? Искә төшереп кит әле үзең кыз сораган вакытыңны. Ну, ошаган, конечно, тоже куркыта идез генә. Нәкъ шулай. Ну, нәкъ шулай прям. Шансон җырлый идеме? Әйе, һәр көнне. Теге урыс шансоны. Аерма юк. Ильяс Хасанов. Рәхмәт сиңа, Ильяс. Узатабыз сине. Хөрмәтле дуслар, шуның белән безнең ярым финалыбыз ахырына якынлашты. Хөрмәтле жюри әгъзалары, сезгә үз фикерләрегезне берләштерү өчен сезгә әзрәк вакыт биреп алдык. Шулай бит? Рәхмәт итегез. Два вместо одного. При установке одного импланта второй в подарок. Сеть стоматологических клиник «Стомус». 555-0303. Спешите. Доставка от Татмак. Теперь угоститься вкусной пиццей и лапшой вок можно, не выходя из дома. Просто позвони 2-101-101. Ваш Татмак. В Центре красоты и здоровья Сафармед все лето акция «Худеем вместе». Улица Тулпар, дом 7, телефон 561-2088. Менә инде бер фикергә килдегез ахры. Сезгә сүзне бирәбез. Кемнән башлыйк? Булат Байрам, файда синнән. Зур рәхмәт, беренче чиратта зур рәхмәт әйтәм, кабатлап килгән йылдызларыбызга тагын бер кат кул чабыгыз. Сез молодцы. Барыгыз да супер. Алсомль ханым, Зайна Фаргидин, Вадим Захаров, Рустам Закиров, Юлия Матулин һәм Зөлфә Зиннуров. Мин юморист проектына ничектер яңа бер сулыш эреп җибәрдегез. Тагын бер әйтәбез. Җиләс булып китте, рәхәт булып китте һәм инде юмор истәлде. Шулай да җегетләр турында әйтеп узыйк. Булат Ханбурзин яхшыра һәрбер тапшыру сайын дип әйтергә кирәк. Молодец. Ранил Ишмуратов та шулай ук үзенә ышаныч арткан. Инде Рамис Давыдов ул стабиль, ул башка тапшыруларда да яхшы күрсәткечләрне күрсәтеп килде. Менә шундый тавтология килеп чыкты. Инде гафу итәрсез. Инде Фидарис Тимербаевка тагы да нирәк кирәк, кыюрак буларак кирәк. Кыюлык команда җитми, мен ахыр вакыт әйтә киләм.
Азат Газизов һәр вакыт үзенең амплуасында, инде беләсез, аның бер кулы һәр вакыт билдә булыр. Ул үзгәрмәде, мин бәлки аның икенче кулын биленә куер дип уйлаган идем, бүген юк куймады. Чиктер үзенең бер манерасы бар, үзен тапкан, шулай ук бу аңа плюс кына. Һәм Ильяс Хасанов. Ильяс Хасанов кияү ролендә, молодец, Зөлфәт бабай, конечно, кирәген бирде кияүнең. Шуларны әйтәсем килгән. Рәхмәт. Барысы да молодцы. Рәхмәт Булат. Бик ишетәсе килә аның да фикрен. Фирдәүс Тямаев. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт чакыруыгызга. Мин әле беренче тапкыр гына бу проектта. Менә исем китеп карап утырам, шак катып. Зәйнәп апа әйтмешли, әле гастрольдән кайттык кына. Беренчедән күңелле. Беренчедән без очраштык артистлар белән, коллегалар белән очрашып алдык. Аннан егетләр барсы да мин беренче тапкыр карагач, берсеннән берсе әйбәт катнаштылар. Монда бит бүген генә бәя биреп булмый. Кемнеңдер моңа кадәр чыгышы әйбәт булган, ул әле артистлар белән, йолдызлар белән чыккач каушап та кала, асында санарга кирәк. Үземнең фикерләремне генә әйтеп алам. Менә Булат урысрак акцент белән булса да, аның фантазиясе кечерәк. Аннан Рамил, аны кияфәте кызык. Анарга берәнди матур роль биреп, рәхәтләнеп, образ биреп уйнатырга була. Рамис шулай ук каушап калмады. Миңа ошады инде, дөресен әйткәндә. Аннан Фидарис, безнең Тимербаев итәләме? Председателе каушап калмады, шулай ук Рөстәм абый приколларын әйтеп тора. Фидарис теге елан кебек кушылып тора. Азат, дөресен әйткәндә, менә хәзерге яшьләр приколында миңа Азат шагы. Ул бөтен менә фантазиясе көчле булды минем өчен. Ильяс әзрәк Зөлфәтне күргәч, чыннан да әзрәк каушабрап та калды, но чиста сөйләшә, матур фантазиясе бар. Барысына да егетләр уңышлар. Бик зур рәхмәт. Чакыругызга тәбрик. Бик зур рәхмәт. Сезне күрергә бик шат. Бик зур рәхмәт, Фирдәүс. Зөлфия ханым, сезнең дә фикерләр сезгә инде авыррактыр, егетләр арасында үз фикерен әйтү, шулай бит? Юк, миңа Юкмы? бер дә авыр түгел. Мин нәрсә әйтәсем килә, бу безнең инде бу тапшыруыбыз көч җыя, һаман сайын да үзгәрә, әйбәтләнә. Бүген егетләр инде үзләрен шул хәтле җаваплы тоттылар. Алар бүген ниндидер тагын бер баскычка мендиләр. Аларның чыгышлары шундый югары дәрәҗәдә иде бүген. Мин шул хәтле куанып, сөенеп утырдым егетләр өчен. Нәрәттән әйтеп китим әле. Булатхан Мурзин, ул Булатыбыз безнең бик күп чыгышның бик күп өлешен русча сөйли иде. Без инде һаман әйтеп килдек, телеңне шомартырга кирәк, эшләргә кирәк дип. Бүген ул безне шок катырды. Мин Булатны танымадым, хәтта инде үзгәрешләр йөзгә күренә иде. Сакалын да кырып аткан, татарча сөйләшергә өйрәнгән. Менә шушы бик сөенечле хәл инде Булатка. Ранил Ишмуратов ул беренче чыгышларында тудырган образын саклап калды. Һәм инде Ранилгә күрәсең алга таба да ниндидер менә шушы образна хас килә торган, туры килә торган шуткалар эзләп, юморлар эзләп, шундый образда эшләргә кирәк, я берәр кинода төшәргә кирәк, я берәр үстерергә кирәк шушы образны. Ул аңа бик килешә. Рамис Давыдов сәхнәдә гадәттәгечә үзен бик нык тота, үз-үзенә ышанып чыгыш ясый. Рамис ул бүтән егетләрдән иң көчлесе дип әйтсәм дә буладыр инде. Алдан әйтмим, серләрне ачмыйм. Фидарис Тимербаев инде ул мине кыстырган булса да, ул инде мин аңладым аның нәрсә әйтергә теләгәнен. Әбиләр мине танымаган күрәсең, шуңа күрә бу Фидарисның пары дип әйткәннәр. Рәхмәт, Фидарис, миңа аз гына рекламада булыр шунда, шул вакытта пиар. Азат Газизов. Азат Газизов, менә кызык, Азат шуннан да ул заманча чыгыш ясый, менә стендаперлар арасында, минемчә, аның кебек чыгыш ясаучылар кирәк безгә. Баштарак мин театрда эшләүче кеше буларак, мин инде карап утырам бит, күзен яшерә, карале күзен яшерә. Аска карап сөйли, өскә карап сөйли, миңа карамый, күзен бердә күрмим, мин башта эчем пошып утырды. Аннары ахырга таба мин әйтәм, аңлыйм бит нәрсә әйткәнен, җиткерә, мәгънәсен җиткерә, юморы бар.
Мен әйтәм, бу моның стиле күрәсең шундый. Менә мин дә аңламый торган әйберләр бар икән сәхнәдә, шуңа күрә Азат алга таба сиңа да үсәргә телим, уңышлар телим. Ильяс Хасанов. Ильяс миңа ошады үзе генә чыгыш ясаганда, беренче таныштыруда Ильяс бик көчле күрсәтте үзен. Һәм инде менә диалогта кем белән булды әле Ильяс безнең соңгысы? Зөлфәт белән, Зөлфәт Зинуров белән. Менә минемчә генә фантазия җитеп бетмәдеме, соң куркыбрак калдымы, менә шундыйрак әйбер тоелды миңа. Bütün егетләргә дә әлбәттә мин уңышлар телим, мин алар өчен бик шат. Алар безнең татар юморын үстерәләр, тырышалар. Без дә аларга булышачакбыз һәм инде алга таба тырышсыннар да үссеннәр дә. Рәхмәт. Зульфия Валиева, бик зур рәхмәт. Генераль партнерыбызга Стомус тышка сәхнәләр шелтәре вәкиле Энҗе Нармаевга да сүзне биреп китик. Энҗе. Мин дә бик шат шушындай яңа юмористик шоуда катнашуыма. Безнең хөрмәтле профессиональ жюри әгъзаларына, аларның сүзләренә мин дә кушылам. Үзем өчен кызыклы юморист буларак Азат Газизовны билгеләп үтәсем килә. Уңышлар барыгызга да. Рәхмәт сезгә. Һәм дә bütün жюри әгъзаларының фикерләрен йомгаклау өчен жюри рәисе Татарстанның халык артисты Гамил Асхадуллага бирәбез. Гамил абый. Һәрвакытта аша рәис кешегә иң авыры туры килә. Без егетләр, кызлар белән сөйләштек. Кем кала проектта, кем китеп тора. Ни өчен китеп тора дип әйтәм, дуслар, чөнки бу проектта катнашкан егетләрнең берсен дә югалтмыйбыз. Без менә сөйләштек Рөстәм белән дә, алар барсы да безнең проектта калалар. Яңадан өйрәнү, үсү, һәм инде сәнгать юлында, юмор юлында татар юморын үстерүдә калачаклар дип әйтәм. Инде бүгенге нәтиҗәләргә килсәк, bütün жюриларның фикерен искә алып, менә безнең проектта калалар. Тагы шул ук безнең жюриларның теләге белән татарчасын тагы да камилләштерсен дип, импровизациясы көчле, шуңа күрә проектта кала Булат Халмырзин. Шулай проектта кала безнең үзенең менә бу куйган биремнәрен яхшы гына үтәгән һәм көчле импровизацияле, матур тавышлы җегетебез Рамис Давыдов. Үзенең сәхнә образын тапкан менә бер җегетебез бик оста гына чыгыш ясады. Дилә Нигъмәтуллина белән шуңа күрә проектта шулай кала Азат Газизов. Инде егетләребез калган проекттан китүче егетләр турында әйтеп киттеләр. Алар турында үзләренең фикерләрен әйттеләр. Мин аларның исемнәрен әйтәм. Проектны ярым финалдан китәләр. Ранил Ишмуратов, Фидарис Тимербаев. Һәм инде оста телле безнең үзенең сүзләрен о заманында үзе уйлап чыгара торган җегетебез. Шулай да әзрәк телдә дә әзрәк проблемалар бар. Шулай да сөйләштек тә Ильяс Хасанов шулай проектны ташлап китә. Вакытлыча мин әйткәнчә инде. Рәхмәт әйтәс килә үзебезнең коллегаларга. Аларга да жюри рәисе буларак әйтәс килә. Иң беренче чыккан Алсу Абелханова бик молодец, импровизатор, отлично. Зәйнәп ханым Фәрхетдинова. Шул хәтле мин уйлаган идем, кисәк кенә теге акырып бакыра торган хатын уйнарды. Юк, тыныч кына, әкрен генә үзен яраттыра торган хатын итеп уйнады. Молодец. Вадим безнең инде авыл кешесе буларак тракторда чәчү чәчкәч, иртә белән сыерларны ашата торган җегет булгач, ул конкретно бәрдереп прямо шунда ничек булганын күрсәтте. Вадим молодец. Сиңа заслуженный фермер да биребез, Алла бирсә, киләчәктә. Рөстәм туган турында инде әйттеләр. Молодец, ул булай да шурашкач кеше көлдереп, мәзәкләр сөйләп безне рәхәтләндерә. Рәхмәт сиңа, Рөстәм, шулай ук. Дилә безнең Нигъмәтуллина тоже бик матур итеп уйнады. Чынлап чын күңеле белән клипмейкерга килгән сүзләрен әйтә, ышанып әйтә. Шуңа күрә
көп клиплар түсірген кіші боларақ, молодец, ышанып, мына бұл екі артист бірісіне ышанып шығыш жасадылар. Но Зүлфәтнің бойы зор, бәләкеген Ильяс Хасановны басып кетті ол. Шынапта екі қыз өстірге, шынапта қызлары еске түшті екен. Отличный бабай, отличный тігі. Әбейсін дарытмай бет, қатынын дарытмай шау кірі. Оңышлар, сізге коллегалар, шушы проектін өстірек, юморымыздың, татар юморын, мәғінәлі юморын өстірек, тілімізді соқларға тыршық. Рахмат барыңызға. Рахмат Бекзор Қабиловай. Бекзор рахмат сізге. Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Барлык йолдызларга зур рәхмәтебезне һәм бу алкышларны җиткерәбез. Шулай ук рәхмәтләребезне безнең партнерларыбызга, спонсорларыбызга әйтеп китик. Генераль спонсорыбыз Стомос теш хастаханәләре шелтәре. Бары тик алга китешле һәм сыйфатлы теш дәвалау системасы. Арзан бәяле, югары дәрәҗәдәге дәвалау хезмәте күрсәтүче шелтәр. Стомос. Казанның бердән-бер Татмак пиццериясе, телеңне йотырлык. Хәзер инде өйгә кадәр китереп бирәләр. Шулай ук киләсе партнерыбыз Сафармет. Көчле алкышлар. Халык сынамышларына ышансаң, ике куянны бер юлы тотып булмый диләр. Ләкин Сафармет моторлык һәм сәламәтлек үзәгендә нәкъ менә моторлыкны да, сәламәтлекне дә тотарга була. Рәхмәт. Айрым зур алкышлар һәм рәхмәтләребезне җиткерәсем килә. Мунча ташы эстрада театрына һәм инде җитәкчесе Татарстанның халык артисты Камил Асхадуллага бик зур рәхмәт Кабиловай. Һәм инде шундый күркәм рестораныбызга, Казанский ипподром ресторанына зур рәхмәт. Барыгызга бик зур рәхмәт. Шуның белән мин юморист тапшыру ахырына якынлашты. Финалда күрешербез. Исән сау булыгыз. Сезнең белән идем мин, Газинур Файзуллин. Игътибар, киләсе тапшыруда карамый калмагыз. Мин дә үзем дә шатландым, әни янына килдем һәм мин аңа әйттем. Менә әни, нигә шатланасыз, менә нәрсә булды, нигә бәлеш, нигә шәй дигәнем. Ул да миңа шат кына тавыш белән, улым, син безнең белән соңгы көн яшисең, әйбәтләп аша гына да киемнәреңне җыйда, өйдән тай. Либо икенче вариант, мужики, все, өйләнәм. Качан мальчишник? Чтобы вы понимали, кызлар, олар мальчишника больше ждут, чем вы свадьбы. Вот. Менә безнең татарларның, рэперларның исемнәрен ишеткәнегез бармы? Шәкүр. Линар Яшин. Линар Яшин. Дуслар, сез менә урыслар арасында ишеткәнегез бармы шундый рэперны? Денис Молния. Денис Молния. Дуслар, минемчә андый исем белән менә стриптизер гына булып эшләргә ярый. Бары тик Мәйдан каналында өр яңа тапшыру, мин юморист.